Эфирда Свобода уканары телевидениесі 19 февраль шығарылышыбызны атна информацион программасы белән башлыйбыз. Студияда мен Райля Галявина эшлим. Хәерле кич, бүген яктыртылачак мөһим темалар турында кыскача. 21 февраль халыкара туган тел көне. Сабаның сәләтле балалар мәктәбе укучылары туган тел буенча республика олимпиадасыннан зур җиңүләр белән кайттылар. Явлаштаулылар мәчетләренең 95 еллыгын билгеләп үттеләр. Бу районда манарасы киселми калынган бердән-бер иман йорты. Свобода уканнары телерадио компаниясе 20 еллыгын каршылап укучылар белән очрашты. Ә хәзер барсы турында да тулырак. Дөньяда 7000-гә якын тел бар. Шуларның 83-е киң таралган. Ә 383 тел бөтенләй юкка чыгарга мөмкин. Татар теле ЮНЕСКО тарафыннан бөтен дөнья халыкара аралашу теле дип саналган 14 теленең берсе. 21 февраль халыкара туган тел көне. Бу хакта тулырак безнең беренче хәбәр. Һәр кем өчен дөньядагы барлык телләр арасында иң кадерлесе тәүге кабат сөйләшә башлаган ана теле. Халыкара туган тел көнендә барлык телләрдә тигез дип таныла. Чөнки аларның һәр кайсы кеше язмышы өчен җавап бирә. Һәр кайсы табигый мирас булып тора. Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә бу атна туган тел, татар теле атналыгы буларак үтә. Күп төрле чаралар үткәрелә ди укытучы Лейсан Шәмсетдинова. 21 февраль халыкара туган тел көне уңаеннан мәктәбебездә туган тел атналыгы үтәчәк. Әлеге атна кысаларында төрле остаханәләр, ачык дәресләр, интеллектуаль уеннар, тәрбия һәм сыйныф сәгатьләре күрсәтеләчәк туган телебезгә бәйле темалар буенча. Һәм әлбәттә 21 февраль көнне зур туган тел буенча бәйрәм кичәсе оештырылачак. Бәйгеләрдә, төрле чараларда, олимпиадаларда катнашып, призлы урыннар алалар, җиңүчеләр булалар, бик теләп шөгыльләнәләр. 2019-2020 уку елы татар теле һәм әдәбияты фәнен яратып, кызыксынып, тирәнтен өйрәнүче укучылар өчен аеруча уңышлы булган. Әлеге фәннәр буенча үткәрелгән олимпиадаларның республика этабында призлы урыннар яулаган укучыларның кайберләре белән аралашырга насыйп булды. Олимпиадага әзерләнү, җиңү ул дөрестән дә бик күп көч сорый, һәм шулай ук дөрес язу, җөмләләрнең матурлыгы, мәгънәле булуы әһәмиятле. Һәм инде әлбәттә моңа бик күп татарча китаплар укып кына ирешеп була. Безнең төп бурычыбыз туган телебездә сөйләшеп, телебезне киләчәк буыннарга җиткерү. Мин татар телен өйрәнергә бик яратам һәм туган телне һәр кешегә белергә мөһим дип уйлыйм, чөнки бу телдә безнең ата-бабаларыбыз, әниятиләребез сөйләшә һәм бу тел миңа ана сөте белән кергән дип уйлыйм. Укучылар олимпиадаларда катнашудан тыш бик теләп иҗат белән дә шөгыльләнәләр. Мин татарча мәкаләләр, фәнни эзләнешләр язам. Илһам яшь язучылар һәм шагыйрьләр бәйгесендә мин лауреат булдым. Татар телен үстерүдә мәкаләнең роле дип исемләнгән эзләнү эше белән Яңа караш конференциясендә призер булдым. Татар теленнән республика күләм олимпиада һәм Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы оештырган Бүген олимпиадасы призеры. 5нче сыйныфтан бирле барлык олимпиадаларда катнашып, җиңүләргә ирешәм. Һәм үземнең фикерләремне шигырь юллары белән җиткерәсем килә. Җырларның да иң татлысы синдә генә, уйларның да иң яктысы синдә генә. Туган илнең, туган телнең матурлыгы, якты илһам бирми икән кемгә генә. Туган телне ярату, аңа мәхәббәт тәрбияләү гаиләдән башлана. Туган телен белгән, кадерләгән бала башка телләрне дә яратып өйрәнә, нәтиҗәләргә ирешә. Ә безнең туган телебез татар телендә сөйләшүчеләр җир шарының һәр урынында бар. Ярыш бәйгеләрдә дә балалар чит төбәкләрдән килгән милләттәшләре белән очрашып, алардан да үрнәк алып кайталар. Мин төрле предметлардан олимпиадаларда катнашырга бик яратам, ләкин иң яраткан фәннәрем ул татар теле һәм әдәбияты. Әлеге олимпиадаларда мин 7нче сыйныфтан бирле катнашам һәм урыннарым да була. Теге елны гына мин халыкара олимпиадада җиңүче булып кайттым һәм быелгы елга дагы мин зур максатлар куйдым үземә. Олимпиадага әзерләнү җиңел дип әйтә алмыйм. Ләкин кулыңны дипломда тотып торганда инде үз эшләгән эшләреңне, әзерлекләреңне бушка китмәвен аңлыйсың. Уку бар җирдә дә бер инде, ул укучының үзеннән тора.
һәм нидей мәктептән карамыйча без үзебезнең туган телебезне саф татарча итеп сөйләргә тиеш, аны белергә һәм өйрәнергә. Татар теле барлык телләрдән үзенең матурлыгы белән аерылып тора. Кичкенәдән китап укып үстем, әнием дәген 5тә булганда дагын үзенең бишек җырларын җырлады инде үзенең туган телендә. Кичкенәдән үк шул Тукай шигырьләрен, Муса Җәлил шигырьләрен укып үстем. Рус шигырьләрендә, әсәрләрендә укыдым, алар белән бердә рус телендәген үземнең үстедем, ләкин үземнең туган телемне өстенрәк күрәм. Туган телебез татар теле өйрәнүгә генә түгел, кайгыртуга, саклауга да мохтаҗ. Туган телебезнең кадере югалмасын иде ди гомерен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган укытучы Сания Галимҗанова. Элеккеге чорда балаларның татар теле һәм әдәбиятына мөнәсәбәте икенче төрлерәк иде. Бик җаваплы карау бар иде. Хәзерге чорда бик татар теле һәм әдәбиятны укыйсылары килми. Әмма ләкин безнең укучыларыбыз, бу мәктәп укучылары безнең бик яратып укыйлар татар телен һәм әдәбиятны. Шунлыктан безнең бик нәтиҗәләребез дәген бик күп. Укучыларыбыз район олимпиадаларында, республика күләмендәге олимпиадаларда бик теләп катнашалар һәм урыннары даган бик матур нәтиҗәләргә ирешәләр. Төрле конкурсларда катнашабыз. Гаиләдә күбрәк туган телгә һәм әдәбиятка гаиләдән килә. Күп укучылар инде безнең гаиләдә русча аралашалар, ләкин монда мәктәп кысаларында, мәктәп эчендә татарча аралашуны таләп итәбез. Алга таба даган менә шул укучыларыбызның олимпиадаларга, конкурсларга әзерләп, туган телебезгә карата булган мәхәббәтне, яратуны сүндермичә дәвам итәрбез дип ышанып калабыз. Халыкның иң зур байлыгы, иң кадерле рухи хәзинәсе аның туган теле. Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә туган телебезне хөрмәтлиләр, өйрәнәләр һәм аларның тырыш хезмәтләре бәйгеләрдә, олимпиадаларда җиңүләрендә чагыла. Бүгенге көндә районыбызның 67 авылында 60 мәхәллә теркәлгән. 57 мәчет эшләп тора. Йылыш авылында дин йортының төзелеш эшләре тамамлану алдында Байлар сабасында 3нче яңа мәчетнең нигезе күтәрелде. Өтернәслеләр иман йорты төзелешенә документ эшләре белән йөриләр. Әмма Явлаштаулылар тантаналы төстә олуг датаны билгеләп үттеләр. Явлаштау авылы мәчетенә 95 ел тулды. Явлаштау авылының горурлыгы да, тарихи ядкәре дә бу иман йорты. Булганчык еллар шаукымы да аны урап уза. Районыбызда манарасы киселми калынган бердән-бер мәчет буларак олылыйлар бүген үзен. Алай гына да түгел, яше дә шактый. Менә инде 95 ел ул халкына иман нурын тарата. Заманында ишан хәзрәт ризалыгы, рөхсәте белән Явлаштаулыларның күмәк көч ярдәмендә күтәрелә ул. Әле дә халкына хезмәттә. Мәдәният йортына зал тутырып килгән бу тамашачылар авыл мәчетенең 95 еллык тантанасында катнашучылар. Алар арасында Явлаштаулылар белән бергә республикадан, районнан да җитәкчеләребез бар. Сәхнәдән моңлы азан яңгырый. Алып баручылар җепкә тезеп мәчетнең тарихын сөйли. Аның авыл өстендә манарасы айы белән күтәрелүеннән башлап, бүгенге көнгә хәтле тормышы күз алдыннан уза. Иман булып торучылар исемнәре искә алына. Аларның һәр кайсы тирән ихтирам, хөрмәткә лаек. Бу сафта 1990 елдан алып 2006 елга кадәр иман булып торган Давыт Мәрдәнов исеме авылдашлар хәтерендә аерым бер җылылык белән яши. 16 ел имамлык итү дәврендә халыкны дин юлына тарту, агарту, авылны нурлы, иманлы итүдә башкарган эшләре бехисап. Бу турыда бәян итәр өчен мәктәп укучылары арасында иншалар бәйгесе дә игълан итәләр. Малайлар, кызлар Давыт Мәрдәнов турында истәлекләрен сәхнә түреннән бүлештеләр. Әти, әниләр белән бергәлектә хатирәләрдән матур язмалар туган. Олылар күңелендә дә иман йорты якты эзләр белән яши. Мин бик шатмын. Үземнең менә 10 ел эшләү дәврендә, ике мәчет торгызылды. Ул да булса Явлаштауда эшләп башлады. Аны монда утыра торган авылдашлар, килгән кунаклар. Аны бик зур кунаклар килде безне. Безне санлап, безне аңлап, зур рәхмәт.
Бүгінгі күндә Явлаштау ауылының Ирак тарихлы мәчетендә имам вазифаларын Инсаф хәзрәт Галимҗанов алып бара. Ул бу эшкә 2019 елда керешә. Авылдашларына дин юлында тугры юлдаш. Мәчетләребезгә бүген килгәндә укулар булган, дәресләр алып барыла. Җәй көннәрендә инде балалар өчен лагерьлар оештырабыз, тәрбия һәм укыту дәресләре алхамдулилlah. Инде менә Атна кичендә хатын-кызлар өчен дәресләр барыла. Рәсим апага biz рәхмәт. Инде хатын-кызлар өчен дәресләр бара. Алхамдулилlah, гаиләләргә дә ул хаты бик җыела башлады. Инде соңгы елларда да инде бик яхшы нәтиҗәләр. Кешенең җыелу составы буенча караганда алхамдулилlah, барбер Аллаһ Тәгалә әкрен-әкрен усылаган кешенең күңеленә иман сала, нуры сала. Тантананың олуг кунагы Татарстан Республикасы баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев бүгенге чараны шөкер бәйрәме дип атады. Менә бүген республикабызда да, авылларыбызда да ислам динен тотар өчен, укыр өчен, балаларыбызны укытыр өчен, намаз укыр өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Бер нинди каршылык юк. Без кашандыр бер Ильяс хәзрәтләр Бухарага барган идек. Аннан соң менә узган ел бездән бардылар. Бүген Бухарада урамга ишетерлек итеп азан әйтергә ярамый икән. Менә быел барганнар, узган ел барганнар шаккатып кайттылар. Урам азанны иштәген әйтәсе ди. Бу бит Бухара. Менә шуңа күрә шушы тынычлыкның, шушы матурлыкның, шушы биргән иркенлекнең кадерен белик. Районнан килгән мәртәбәле кунак, башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов Явлаштаулыларны район башлыгы исеменнән котлады. Явлаштау авылы мәчете аерым урын алып тора. Менә монда әйтелде инде. Нинди генә халкыбыз тарихында, сезнең әти-әниләр, әби-бабайлар тарихында нинди генә авыр еллар булмасын. Шушы елларда мәчет үзенең манарасын саклап калган. Бу инде бу җирлектә безнең динебез, милләтпәрвәрлек бик көчле нык икәнен аңлата. Инде шушылай үзебезнең районда 96% татар милләте халкыбыз яшәгән авылда шушындай мәчет булу, шушындай халык булу, шушындай бердәмлек булу инде ул сөендерә безне бик каты, бик нык. Рәхмәт сезгә, сезнең әти-әниләрегезгә, әби-бабайларыбызга шушы авыр елларда шушылай мәхәлләне саклап килеп, бүгенге көндә шушы дәрәҗәгә китереп җиткергән өчен. Башкалабыз Казаннан да рәсми делегация катнашты бу чарада. Алар һәр кайсы сәхнә түреннән сүз алып, Явлаштаулыларның бәйрәм шатлыгын уртаклашты. Мин барыгызны да Татарстан Республикасы аппараты җитәкчесе Әсгать Әхмәтович Сафаров исеменнән, үземнең исемемнән бүгенге шушы матур, үзенчәлекле, кадерле бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Шуннан да сезнең гомумән районыгыз районыгызның республикада үзенең алдынгы урыны бар. Ул бөтен яктан да әхлак мул, мәдәният мул, мәгариф мул, спорт мул, бөтен яктан да үзенең күрсәткечләре белән алда тора. Бу инде әлбәттә җитәкчегезнең һәм аның командасының халык белән бер юнәлештә киңәшләшеп, тырышып эшләүенең нәтиҗәсе әлбәттә. Мин сезгә барыгызга да сәламәтлек, иминлек телим. Менә мондый тарих узганда, Алла теләсә безнең киләчәгебез дә булыр. Мин дә үз исемнән бөтен татар конгрессы исеменнән сезгә барлык сәламнәрне җиткереп рәхмәтләр әйтәм. Инде бу матур бинада, менә клубта дияргә кирәк. Без инде регионнарда да, клубларда, районнарда күп кенә күрәбез. Менә мондый матур клубны күргән югыдан дөресен әйткәндә, мин дә үз исемнән бөтен татар конгрессы исеменнән менә мондый гына кичкенә генә бу клубка бүләкне биреп калдырасым килә. Безнең бүгенге килгән хөрмәткә, истәлеккә, матур тормышта яшәгәндә әле күп кенә юбилейларда бу мәчетнең бергә очрашырга насыйп итсен иде. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе җитәкчесе Ильяс хәзрәт Җиһаншин авыл халкын иманлы яшь буын тәрбияләүдә армый-талмый хезмәт итәргә дәште. Һәм нәкъ менә шушы юнәлештә тырышып эшләүче Мөслимә Рәсимә абыстайга котлауларын җиткерде, бүләкләрен тапшырды. Җирлектәге эшчәнлек белән авыл башлыгы Ринат Нуриев таныштырды. Инде менә шу авылыбызда иман нуры сибеп күңелләребезгә иман нуры иңдереп, күңелләргә ян биреп торучы мәчетебез булу безнең өчен инде бик зур горурлык. Инде менә шу мәчетебезнең манарасын саклап калган, бердәм булган
әбей бабайларыбызға ең бірінші сұрақта бик зор рахмәтебезне әйтәсе килә. Инде генә авыр еллар булса да инде алар намазларын ташламаганнар, кечкенә өйләргә булса да җыелып укыганнар, дини китапларыбызны саклап калганнар. Инде менә бүген укылачак укыганда каларбыз, алар кына барып ирешә иде. Аллаһу акбар. Ла илаха иллаллаһ, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Ва лиллахил хамд. Бүгенге очрашу, аралашу, хатирәләр бүлешү, истәлекләр уртаклашу чарасының дәвамы мул сыйлы табын артында дәвам итте. Авылның халкы якты киләчәге өчен дуалар кылынды. Шал тарихлы мәчет бинасының озак еллар хезмәт итүе турында теләкләр әйтелде. 2020 елда Сабад уканнары телерадиокомпаниясы үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп үтә. Бай тарихы, республика күләмендә югары дәрәҗәсе булган компания елдан-ел үсеш, яңарыш кичерә. Һәм бәйрәм якынлашкан көннәрдә безнең иҗат төркеме төрле авылларда иҗат кичәләре, мәктәп укучылары белән очрашулар уздыра. Бу атнада Сәләтле балалар мәктәбендә булдык. Тулырак Гөлназ Вахитова сөйли. Кешеләр фикер аша формалаша, фикер аша тормышка юл яра. Очрашу сөйләм осталыгы үзенчәлекле фикер йөртү буенча сөйләшүдән башланып китте. Укучылар алдында чыгыш ясаган телерадиокомпания директоры Әлфия Мөбаракова бу теманы тулысынча ачуга иреште. Чыгыш киң аудитория алдында үзеңне ничек тутарга, ничек сөйләшергә, белем мөһимлеге сыман бик күп кызыклы темаларга бай иде. Тәүлек әйләнәсе сөйләүче Дулкын радиосы редакторы Гөлшат Гали Акбарова туры эфирдә эшләү үзенчәлеге тапшыру сәхифәләр хакында бәян итте. Ул сөйләгәндә укучылар зур кызыксыну белән тыңлады. Минем уйлавымча, интервью журналистка ул бик кирәкле эш һәр кешегә дә. Минем бу интервьюдан соң киләчәктә бу эш бик кирәк булыр дип уйлыйм. Чөнки мин үскәч интервью журналистка буласым киләдер, шуның өчен. Очрашу ошадымы? Бик ошады. Кеше һәр вакыт сайлау алдында яши, мәктәп укучылары бигрәк тә. Киләчәктә кайсы һөнәр иясе булырга, ничәнче сыйныфта булуына карамастан, бу хакта егет-кызлар еш уйлана. Әле мәктәпне тамамларга берничә ел вакыт булса да, Камилә Сабирова үз алдына максат куйган инде. Сорау бирүче укучылар арасында да ул активлыгы белән аерылып торды. Очрашу бик тә ошады һәм бик кирәкле булды. Мин бу очрашудан күп белем алдым һәм аңладым, белемсез син бер нәрсәгә дә ирешә алмаганыңны һәм башыңда белем булмаса, син кешедән интервью да ала алмыйсың, әйберләр дә яза алмыйсың, радиода да сөйләй алмыйсың. Һәм аңладым, радиода эшләүче кешеләргә бик авыр дип әйтим инде. Һәм алар бик тырыш. Укучылар журналистларга масса күләм мәгълүмат атналыгы кысаларында әзерләгән репортажларын презентацияләп, аны тәнкыйтьләүләрен сорап мөрәҗәгать итте. Материал исә осталык белән әзерләнгән дигән югары бәя алды. Алар журналист һөнәренә якын. Бәлки киләчәктә бу белгечлекне сайлап араларында танылучылар да булыр. Спорт темасына булган хәбәребез белән чыгарылышыбызны алга таба дәвам итәбез. Эзмә авыл җирлегендә Тассырның 100 районының 90 еллыгына багышлап кышкы спартакиада үткәрелде. Узган елларда Эзмә авыл җирлегендә Тассырның 100 районының 90 еллыгына багышланган кышкы спартакиада үткәрелде. Спорт бәйрәменә килүчеләрне район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов тәбрикләде. Күрше белән аралашып тору үзенә тагын бер күңелле мизгел булып тора безнең. Бик зур рәхмәт килүләрегез өчен. Алла бирсә, сән сау гына, матур гына уздырырга ясасын.
Спартакиада 300-ге якын кишини үзенә җыйды. Шуларның 200-ләбе чаңгыга басты. Тамаша карарга олысы кешесе чыккан иде. Барысы да тәмле пылау, куймак белән сыйланды. Кайнар чәй ичте. Чаңгы ярышларында укучылардан Камил Нигъмәтҗанов, Лиана Хабирова, Азат Сафин, Алиса Исмагилова, Ильяс Гатиятуллин, Ильвина Шайхуллина, хатын-кызлардан Фәридә Рәхимова, Гөлнара Захидуллина, Рауя Фасхетдинова, иратлардан Нияз Таипов, Данил Ганиев, Рушан Алякимов, Дамир Шакирҗанов, Әмин Миннугулов үз яшь категорияләрендә җиңүче булдылар. Барлыгы 13 команда катнашкан волейбол уенын Кукмарадан килгән Степан Разин командасы отты. Саба районының җыелма светофор волейболчылары 2нче урында, Курсабаш командасы 3нче, Измәлеләр 4нче урынга чыкты. Җиңүчеләргә һәм призерларга грамоталарны яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге начальнигы Ирек Гарипов, Измә авыл җирлеге башлыгы Альмир Шәйхетдинов тапшырды. 21 февраль җомга көнне район мәдәният йортында Саба муниципаль район советы сессиясе була. Саба дуканнары телевидениесе Летай абонентлары өчен аны туры эфирда күрсәтәчәк. Иртәнге сәгать 10-да безгә килеп кушыларга чакырып калабыз. Атна информацион чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Рекламадан соң җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.